туган телләрен яратып өйрәнәләр. Түбәнкама шәһәрендәге 32-нче гимназияның 2 укучысы татар теленнән республика күләм олимпиадада җиңүче булып танылдылар. Алар белән Түбәнкамадагы хәбәрчебез Рушания Сибатова да аралашып кайтты. Күп телләрне белү яхшы шөгыль. Ана телең уе булмаса, җаның сөйләп әйткән әткән сүзен синең аша бала аңласа. Төнлә уятып сорасалар да Рузилә Разыдинова берәр татар шагыйренең шигырен сөйләп бирә ала. Кыз 32-нче гимназиянең 7-нче сыйныфында укый. Күптән түгел ул татар теле буенча республика күләмендә уздырылган олимпиадада катнашып, призер исеменә лаек була. Туган телемә мәхәббәт әни үстерде, чөнки ул саф татарча сөйләшә, татар авылыннан. Балалар үзләре бик тырыш әзерләнәләр, кызыксыналар. Хәзер инде китап укучылар бик сирәк. Менә аларны кызыксындырыр өчен мин төрле бәйгеләрдә катнаштырам аларны. Менә безнең Рузиләбез инде ел саен үткәрелә торган Бөтен Россия конкурсында катнашып килә. Ул әдәби марафон дип атала. Димәк, алар гаиләләре белән бергә китап укыйлар. Республика күләм олимпиадада Юлия Шалдымова да катнаша. Ул да әлеге гимназия укучысы, 6-нчы сыйныфта белем ала. Юлия рус теле балалар өчен уздырылган татар теле олимпиадасында катнашып, шулай ук Мәгариф министрлыгыннан диплом ала. Мин татар теле укытучыбызны бик яратам. Шуңа күрә татар теле белән кызыксына башладым. Шулай итеп, мин олимпиадаларга барып йөрим. Кызларны 28 еллык тәҗрибәсе булган татар теле һәм әдәбияты укытучысы Мәүлия Мәсәлимова укыта. Мөгаллимәнең моңа кадәр олимпиадаларда җиңгән укучылары татар журналистикасы бүлегендә укыйлар икән. Мин бүгенге көндә үземне бик бәхетле дип саныйм. Чөнки яраткан эшем, ярдәмче хезмәттәшләрем, мине хөрмәт итүче укучыларым булу, ул үзе зур бәхет. Димәк, мин укытучы булып ялгышмаганмын. Олимпиадаларда катнашуларын укучылар алдагы елларда да дәвам итәргә уйлыйлар. Рушния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.